Балалар сәнгать мәктәбе эчендә яңа уку елы башлана. Мәктәп белем көне уңаеннан Курай паркында бәйрәм оештырды. Балалар җыр биюгә осталыкларын күрсәтте, шигырьләр сөйләде. Сәнгать мәктәбендә укырга теләүчеләрдән гаризалар да кабул ителде. Нәтиҗәдә мәктәпкә 1нче сыйныфка 103 бала киләчәк. Быелгысы елны мәктәбебездә 372 бала белем алачак. Шуларның инде 13 балабыз быел тәүге тапкыр аякларын мәктәбебезгә бастылар. Мәктәптә барлыгы 7 юнәлештә уку алып барыла, 20 укытучыбыз белем һәм тәрбия бирә. Быелгысы елны без баян, фортепиано, рәсем сәнгате, халык уен кораллары, тынлы уен кораллары, хореография, вокал бүлекләренә балаларны кабул итәбез. Биредә бик талантлы укытучылар укыталар. Үзебезнең менә оныгыбыз инде фортепиано классында 3нче класска укырга бара. Үзе бик яратып йөри. Аның уйнаганын тыңлап, карап үзебез сөенәбез. Кичке 5-тә районыбызның 1нче сыйныф укучылары өчен гыйлем бәйрәме башланды. Бәйрәмне район мөхтәсибәте, яшьләр белән эшләү һәм спорт, мәгариф, мәдәният бүлекләре бергәләп оештырды. Бу бәйрәмне без инде нәрсә белән бәйләсебез килә? Безнең мөслим кагыйдәләре бар. Менә шушы мөслим кагыйдәләрен шушы мәктәпкә килгән тәүге тапкыр килгән балаларыбыз 1нче көннән үк белеп, аңлап һәм үзләренең укуларында менә шуларга таянып бик матур итеп укуда уңышларга ирешерләр дип уйлыйбыз. Максат 1нче классларны җыеп, аларны менә бу уку елына һәм гомумән укуга карата, гыйлемгә карата мәхәббәтне арттыру һәм инде гомумән үзләрен тәртипле тотар өчен һәм җирлектә гомумән мөслим җирлегебездә тәртип булыр өчен инде максатыбыз менә шу бәйрәмне матур итеп урнаштыру һәм алып бару Алла теләсә. Бәйрәм вакытында балалар уеннар уйнады, табышмакларга җаваплар эзләде, пазллар җыйды. Укучылар белән спорт ярышлары һәм мастер-класслар да оештырылды. Каллиграфия буенча мастер-классны өлкәннәр дә яратты. Төрле эш кораллары белән ясау, язу элементларын белән таныштырасым килә. Һәм бу элементлар безнең бигрәк тә гарәп хәрефләрендә бик матур эшләнә ала. Шуңа күрә без төрле техникада пиалага, 2 катлы ручка белән, киң фломастерлар белән ясарга өйрәтергә тырышып карыйбыз. Мин яратам йөргәнне сәнгать мәктәбенә һәм бассейнда, мен гышы йөзүдә һәм уйнарга да. Мин 2нче класста керәм, ещё монда нык рәхәт. Балалар белем көнен истә калдырырлык итеп бәйрәм итте. Иң мөһиме, саф һавада күңел ачтылар, хәрәкәтле уеннарда катнаштылар. Римма Абзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.